Исәмсез эфирда Питереш районы яңалыклары. Студияда Олиса Шарафиева эшли. Безнең бүгенге программабызда Питерешләр белем бәйрәмен ничек билгеләп үтте? Яңа уку елына мәктәп автобусларының техник торышын тикшерделәр. Сегодняшний день проходит проверка данных автобусов на соответствие требованиям. Районның иң олы хатын кызына 104 яшь тулды. Ну, хаман неде инде? Колхозда инде, хаман колхозда. Петр Ворожейкин инде 40 елдан артык мал табибы булып эшли. Значит, тут все витамины и еще минералы. Шатлык приютында тәрбияләнүчеләр өчен бәйрәм оештырдылар. Бүген барлык мәктәпләр укучылар өчен үз ишекләрен ачты. Питерешнең беренче мәктәбе укучылары өчен бу аеруча да дулкынландыргыч көн. Алар бәйрәмне ремонттан соң яңартылган бинада каршылады. Районның 3 катлы мәктәбе бүген укучыларны һәм укытучыларны капиталь ремонттан соң яңа заманча кабинетлары белән каршы алды. Мәктәп ишек алдында алма, чирлек тә урын булмады. 11-нче сыйныф укучылары яңартылган мәктәпләрен карап чыгарга өлгергән инде. Мне очень понравилась эта школа, которую сделали. В нее хочется входить и ходить. Но мы очень счастливы, что сделали нам такую школу. Настроение хорошее, то есть ремонт отличный, мне понравилось. Я думаю, будет комфортно учиться в таких условиях. Условия даже слишком хорошие. Нәкъ менә алар бәйрәм мәйданында беренче сыйныф укучыларын озата килде. Сабыйлар белем алырга җитди әзерләнгән. Я умею хорошо рисовать. Буквы знаешь? Да, знаю, и цифры знаю. Яңа уку елы белән балаларны, ата-аналарны район башлыгы Илһам Кашапов, республика кунаклары, Россия геройлары Артур Орлов белән Иван Дадусов котлады. Мәктәп бүген Дадусов исемен йөртә. Сейчас в республике находится порядка 16 героев всех поколений. Это и летчики-испытатели, это и космонавты, танкисты, артиллеристы. И сегодня действительно на долгую память останется в ваших сердцах тот исторический момент, что сегодня на линейке присутствует 2 героя Российской Федерации. Актлар залында Дадусов батырлык дәресен үткәрде. Соңыннан алар укучыларның сорауларына җавап бирде, батырлыклары турында сөйләде. Артур Орлов бер бәреш вакытында дустына махсус операция вакытында ярдәм иткән. Вот они держали рубеж, и уже на основе их позиций мы пошли зачищать второй большой населенный пункт под названием Лисичанск. Вот. Зашли без потерь, полностью все, город освободили, тем самым это легло в основу освобождения Луганской Народной Республики. То есть эту точку поставил танковый батальон моего полка при поддержке наших товарищей и коллег. Шундый ук Ишкашы Күйек авылындагы алгоритм лицейында узды. Быел барлыгы 8588 укучы район мәктәпләрендә белем алачак. Яңа уку елы башланыр алдыннан мәктәп автобусларының техник торышын тикшерделәр. Районда барлыгы 18 автобус балаларны уку йортларына таба таратачак. Сегодняшний день проходит проверка данных автобусов на соответствие требованиям, которые будут проверены их документация, техническое состояние автобусов, наличие всей документации, которая необходимо иметь в автобусе для безопасности наших детей. Тикшерү автоинспекция хезмәткәрләре белән берлектә уза. Алар автобусның техник халәтен, тиешле документлар, аптечка, янгын сөндерүче җайланмалар барлыгын тикшерә. Мәктәп автобусын йөртүче Харис Мифтахов инде 14 ел әлеге эштә хезмәт итә. Узган уку елында Гильдеева, Ильинка, Маевка авылларынан Богородск мәктәбенә укучыларны ташыган. Аның сүзләренчә, бу бик җаваплы эш. Юлга чыгар алдыннан ул һәрвакыт транспортын тикшерә икән. Это годовой просто. А перед выездом медосмотр, там механик, все неисправности проверяет. Ну, которые неисправны, машины не выезжают у нас. Бу уку елында балаларны барлыгы 18 автобус йөртәчәк. Дәүләт автоинспекциясе бүлегенең өлкән инспекторы Роман Закалов сүзләренчә, тикшерү вакытында җитди тайпылышлар ачыкланмаган. Автобуслар уку елына тулысынча әзер. Әлбәдән авылында яшәүче Анастасия Антоновага 104 яшь тулды. Матур бәйрәме белән аны районның башкарма комитеты җитәкчесе Вадим Никитин котлады.
Ну, хаман неде инде? Колхозда инде, хаман колхозда. Анастасия Антонованың бала шағы һәм яшьлеге сугыш елларына туры килә. Тамаклары туймый бик күп эшләргә туры килә. Тыл ветераны Анастасия Сергеевна кызына ул чырларны шулай дип сөйли торган булган. Ветеран 2 бала тәрбияләп үстергән, әтиләре дә сугышта катнашкан. 1971 елда үлгән дип искә ала Анна. Әниләре исә бик таләпчән булган. Хәзер дә команда бирергә ярата икән. Строгий, хәзер дә куркып кына торам ул әнидән. Прямо тамакларын кыра башлый, что не нравится. Иртә белән җокыдан итә башласа, аңгыраша башлый, җокыдан торгач аннан соң туктый. Уже как сигнал. Кызы да 80 яшьтә үләргә әле иртәрәк дигән фикер белән яши. Аның әнисенә инде 104 яшь. Аның фикеренчә, әнисенең озак яшәү сыры аз ашауда. Мин хәзер дә менә аны думаю. Секрет име күп ашамауда. Мин так менә хәзер дә шуңар килдем мин. Күп ашамауда. Ул бер вакытта да күп ашамады. Ничек нитә ул хәзердән нитмейме? Целый эпоха мала, 104 яшь. Туган көне белән аны районның башкарма комитеты җитәкчесе Вадим Никитин тәбрикләде. Күз тимәсен, субханалла. Яшә әле. Анастасия Сергеевнаның үз фикере буенча, аның озак яшәү сыры кешеләргә начарлык теләмәүдә. Аның һөнәре маллар карау. Керәшен сәгъдәсе авылында яшәүче Петр Ворожейкин инде 40 елдан артык мал табибы булып эшли. Ул соңгы вакытта Янсуар авылында сыер бузаулар карый. Приезжает УЗИ, проверяет, значит, если она тоже еще бесплодная, еще раз ставим на схему, значит, получается. Аның карамагында күбрәк сыерлар, авырларны булдырмый калу өчен ул малларны көненә 2 тапкыр карап чыга. Самое главное профилактика. Профилактика начинается от коров, например, от стельных коров во время запуска, отправить их, значит, от момента запуска у нас все коровы, значит. И вот там дальше коров, значит, прививки предохранительные, чтобы телята после отела не заболели. Ул шулай ук бузауларны да күзәтә. Алар белән эш тугач та башлана. В двухнедельном возрасте обеззараживание проводим. Телятам обеззараживание, это просто пастой просто смазать и все. Бузауларга һәр даим прививкаларда ясатырга кирәк. Значит, тут все витамины и еще минералы. Бала чакта анда кем булыйм сум дигән сорау тумаганда, кечкенә чакта әтисенә булашырга фермага йөри торган булган. Мәктәптән соң булачак мал табибы Буа ветеринария техникумын тәмамлаган. Соңыннан Казан ветеринария институтын бетергән. Бу һөнәрдә ул инде 1981 елдан бирле эшли. Соңгы вакытта Янсуар авылында хезмәт итә. Эшемне яратам, монда кул кушырып утыру мөмкинлеге юк. Эшләгән саен яңа әйберләргә өйрәнәсең генә ди ул. Случайные люди в ветеринарии долго не задерживаются. Узган елның декабрь айында Кылай авылындагы Карповлар гаиләсе йортсыз калган. Питреш халкы район җитәкчеләре ярдәмендә алар 1 ел эчендә яңа йорт салып чыга. Ә бер хәрияши бу көннәрдә аларга ишекләр бүләк итә. Как раз я собиралась на работу, сидела на кухне с сыном, пообъясняла, что сделать надо по урокам. Объяснила, он пошел, у меня, получается, в спальню и говорит: мама, там пожар. Виктория Карпова узган ел аларның өендә башланган янгынны искә ала. Соңыннан аның сәбәбе дә ачыклана. Электр үткәргечендә ут барлыкка килгән. У меня за 8 минут дом сгорел. Мы в чем были, то мы ушли из дома. За считанные секунды мы остались без всего зимой с 3 детьми. Күп балалы гаилә ярдәм сорап район башлыгы Илһам Кашаповка мөрәҗәгать иткән. Уртак тырышлык белән 1 ел эчендә шушы урында яңа йорт күтәрелгән. Идән түшәмнәр әзер, бүлмәләрнең стеналарына абу ябыштырганнар. Төзелеш эшләре әле дә дәвам итә. Ильхам Миниханович как мог, всеми силами нам помогал. Что-то мы сами делали. Где-то спонсоров находил, фундамент нам помогли залить. Руководитель сельского хозяйства ООО «Агролак» помог тоже нам и крышу помог сделать, отопление, окна вставить. Тоже и мужа «Газпром», как кто мог, все помогали. Миром, да? Да, и люди помогали, тут же все отозвались, и вещи привезли, и тут же на карточку деньги все кидали. Хуҗаларга һәр яклап ярдәм итеп торалар. Татарстан дәүләт советы депутаты Рузилә Тимергалиева гаиләгә бүлмә ишекләре бүләк итә. Мы очень рады быть вам полезны. И именно в преддверии 1 сентября у вас 3 детей, да. Чтобы в этом доме
царил уют, тепло и счастье, и чтобы детки с удовольствием ходили в школу. Приносили вам, Виктория, 5. Наша миссия — нести тепло, уют и счастье в каждый дом. И появилась такая возможность быть полезной, помочь людям, которые попали в сложную ситуацию, после пожара восстанавливают дом. Как не помочь такому большому делу, тем более 3 детей, тем более всем миром. Для меня это очень приятно быть частью этого проекта. Әлеге гаилә иренең әти-әнисе белән яши. Инде декабрьдә яңа төзелгән үз өйләренә күченмәкчеләр. Әйлән-бәйлән йөрделәр, халык уеннары уйнадылар. Шатлык приютында тәрбияләнүчеләр Ногатлыкта пёстр хоровод дигән чарада катнашты. Бәйрәм халык мәдәниятенең шишмә башы дигән проект кысаларында узды. Ногатлыкта рус, керәшен, татар халкы җырлары яңгырады. Халык мәдәниятенең шишмә башы дигән проект җитәкчесе сүзләренчә, алар грант тоткан, балалар белән эшләү өчен материаллар сатып алган. В ходе проекта воспитанники знакомились с народными национальными костюмами, с народными национальными блюдами, с народными играми. И в ходе проекта мы реализовали заключительное мероприятие, которое называется «Пёстрый хоровод», который решили провести в нашем прекрасном Сосновом Бору. Балалар да милли киемнәр кигән иде. Бу көнне алар әйлән-бәйлән генә йөрмәделәр. Тәрбиячеләр, музей хезмәткәрләре оештырган халык уеннарында, бәйгеләрдә дә катнашты. У нас получается, что практически раз в неделю с музея мы ходим к ним с занятиями. Делаем все, поделки, историю музея изучаем. Шушы музыкага ярып, балалар теләк тели торган агачка төрле төстәге тасмалар бәйләде. 7 яшьлек Аделина да үз теләген җиткерде. Мама дома, и папа, и кошечка, и собачка. Что ты хочешь? Я хочу, чтобы меня мама домой забрала. Бәйрәм тәмләп чәй ише белән тәмамланды. И обнялись дружно. Тапшырыбыз ахырына якынлашты. Алда сезне хәбәрләрнең рус телендәге чыгарылышы көтә. Ә мин сезнең белән саубуллашам киләсе очрашуларга кадәр.